Сәлем, дуслар. Сәлем, сәлем. Бүгін бізде қонақта яш журналист Илгиз Шакуров. Исәнме, Илгиз? Сәлем, Илюса, сәлем, Инсаф. Исәнмесез, құрметті телевизор қараушылар. Илгиз, журналист дегенде сенің көз алдыңа нендей кіші келіп баса? Журналист дегенде мен енді өзімнен шығып жауап берсем, бірінші ширатта ол әлбәттә мәгълүмат жеткіру, хәбәр итү. Шулай ук журналист ол бір урында отыра алмай тұрған кішілер була гадәттә. Мәсәлән, мен үзем дә бір урында бик озак утыра алмыйм, миңа нәрсәдер эшләргә кирәк, каядыр барырга кирәк. Һәм шулай ук инде менә әйтеп китәсем килә, журналист ол үз шәхси проблемаларын онытып торып, башкаларны борчыган ниндидер мәсьәләләргә, проблемаларга ачыклык кертергә тиешле кеше. Илгиз, син хәзерге вакытта журналистика факультетының 4-нче курсында белем аласың. Ни өчен син журналист һөнәрен сайладың? Беләсезме, бу ничектер очраклы рәвештә генә килеп чыкты. Мин башта бию белән шөгыльләндем 5 ел. Аннары инде төрле сәбәпләр аркасында калдырырга туры килде бию түгәрәген һәм телевизор карап утырам шулай берсендә. Анда Алла Пугачева интервью бирә. Сез беләсездер, бәлки Алла Пугачеваның Алла дигән радиосы бар иде элек. Һәм ул анда әйтә, мин ди бәлки чактан ук радиожурналист булырга хыялландым ди. Һәм инде шул хыялын чынга ашырыр өчен ул шушы радионы ачкан булган. Хәзер ул эшлиме, юкмы, менә әйтә алмыйм. Шуннан минем дә монда шундый сигнал һәм мин уйланып йөри башладым. Кем ул гомумән радиожурналист һәм журналист ул кем? Берничә көн уйлап йөрдем һәм ачыкладым үзебезнең Актаныштан, мин Актаныштан журналистика түгәрәге барлыгын. Шул көнне үк бардым, язылдым, йөри башладым шул журналистика түгәрәгенә һәм инде аннары китте. Актаныш таңнары газетасына яза башладым, Актаныш радиосында тапшырулар алып бара башладым, Актаныш телевидениесендә шулай ук менә сезнең кебек сөйли башладым һәм инде шулай китте. Инде аннары Ялкын журналы һәм башка мәгълүмат чараларына килеп эләктем дә һәм бәлки ишеткәнегез бардыр, шулай ук Алтын каләм фестивале турында, ул инде яшь журналистлар өчен конкурс. Шул конкурска мин килеп эләктем, катнаштым анда 5 ел рәттән һәм 5нче елда гран-при яуладым да, инде гран-при яулагач автомат рәвештә журналистика факультетына килеп эләктем. Менә шул. Шәп. Илгиз Илгизә дип аталучы сәхифәсенең идеясы кайдан килде? Дөресен әйткәндә, YouTube'та шундый ниндидер проект булдыру вазифасына мин инде килдем кастинг аша. Инде Илгиз Илгизә проектының гомумән концепциясе, аның исеме барысына мин үзем уйлап чыгардым. Инде концепциясына килгәндә, Илгиз Илгизә ул гомумән видеоблог, кыскача гына әйткәндә, менә шулай камера тотып, каядыр барасың, ниндидер чараларга, ниндидер кешеләр янына, ниндидер кызыклы күренешләр янына, һәм шуларны күрсәтәсең, күрсәтә сөйлисең. Инде исеме Илгиз Илгизә, Илгизү бит инде ул дөнья буенча йөрү, нәрсәдер өйрәнү, нәрсәдер күрүне аңлата. Инде Илгиз ул минем шәхси исемем, инде анысы өчен әйткәнимә рәхмәт. Менә шул үземнең исемем белән ул бәйле. Һәм менә сез уңайыннан әлеге чыгарылыш безнең инде бәлки беләсездер бу абыйны күреп, ул үзе авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшли, тракторист булып, һәм инде ул блогер. Менә мин барган вакытта аның бар иде 13 меңнән артык язылучысы. Хәзер инде аның ул язылучылары артып киткәндер 13 меңнән, һәм инде менә без аның янына бардык. Аның менә шундый өзекләрен күрсәттек, гомумән аның эш көне ничек үтә һәм барсында күрсәтеп, менә шундый чыгарылышлар эшлибез. Тагын кемнәрне төшергәнегез бар? Беләсеңме, төрле темаларга алынырга тырышабыз. Инде менә иң уңышлыларының берсе ул әлбәттә татар эстрадасы, танылган шундый кешеләр белән булган чыгарылышлар бик уңышлы бара. Шулай ук күрсәтергә тырышам татар телле ниндидер Казанда, төрле районнарда булган чаралардан, ул инде яшьләр өчен булсынмы, өлкәннәр өчен булсынмы, шулай ук алынырга тырышам әлбәттә социаль темаларга. Ул инде җитдирәк тема, анысын инде күбрәк безнең олырак аудитория карый. Син ясаган сәхифә кемнәргә кызык дип уйлыйсың? Сине кемнәр карый? Аудитория дөресен әйткәндә төрле. Әлбәттә, беренче чиратта проект үзе эшләнә яшьләр өчен, һәм шуңа күрә яшьләр күбрәк карый. Ул инде татар телле, безнең район үзәкләрендә, шулай ук Казанда, башка шәһәрләрдә яшәүче яшьләр, шулай ук карый мине күбрәк олырак аудиториядә, бу инде аларга якынрак булган темалар булса, әлбәттә. Кайсы видеоң иң күп карау җыйды? Бүгенге көндә минем максималь караулар саны бер видеода, инде гомумән влогның 30 чыгарылышы бар. Максималь караулар саны бүгенге көндә 60 мең бер видеода, һәм ул бер татар концертыннан, әлбәттә инде әйтеп киткәнемчә, эстраданы безнең яхшырак кабул итәләр.
Шулай ук яхшы керә социаль темалар, мәсәлән, шул ук картлар йортына без барган идек, әбиләр, бабайлар янына, аларның тормышын күрсәтергә. Әлеге чыгарылыш шулай ук яхшы гына үтеп керде аудиториягә. Илгиз, һәр кеше дә YouTube'та синең кебек үз каналын булдыра аламы? Менә мин, мәсәлән, каналымны ачсам, нәрсәдән башларга кирәк? Әлбәттә, YouTube'та һәр теләгән кеше үз каналын булдыра ала. Бу бүгенге көндә шундый бик популяр тренд дип әйтергә кирәк. Шәхсән миңа килгәндә, бу инде минем үземнең шәхси каналымда чыкмый. Ул безнең Татар-Информ мәгълүмат агентлыгының каналында чыга. Инде канал ачырга теләүчеләргә беренче чиратта кирәк әлбәттә идея. Барысы да менә шул идеядан башлана. Аннары инде керәсез YouTube'ка, каналыгызны ачасыз. Иң мөһим факторның берсе ул әлбәттә колакка ятышлы исем. Ул җиңел язылырга тиеш, җиңел истә калырга тиеш, интернетта җиңел табылырга тиеш. Шулай ук инде видеоларны керткәндә кулланырга кирәк яхшы теглар. Ул инде эзләү сүзләре дигән сүз интернетта. Һәм инде әлбәттә видеоларыгыз кызыклы, яшьләрчә. Чөнки видео эшләүнең дә үзенең трендлары бар булырга тиеш. Һәм инде шулай ук әйтәсем килә, видеоларда булырга тиеш ниндидер мәгънә. Анда ямьсезләнеп, ниндидер начар сүзләр куллана торган видеолар миңа калса кешене бизәми. Һәм инде әйтәсем килә, татар каналлары, YouTube'тагы татар каналлары күбрәк булсын иде. Шунысы сөендерә, хәзерге көндә алар барлыкка килә башладылар. Әле менә без башлаганда да алай күп түгел иде. Һәм инде уңышлар телик сезгә һәм безгә. Рәхмәт бик зур. Илгиз, тагын бер сорау бар иде. Менә беренче карауларны ничек җыярга, беренче адымнарны кеше күрсен өчен нишләргә кирәк? Шул ук видеоның үзенең исемнәре әлбәттә кызыктыра торган булырга тиеш. Һәр видеога аерым эшләргә кирәк. Обложка, ул инде рәсем дигән сүз. Шулай ук видеогызны таратырга кирәк социаль челтәрләргә. Безнең хәзер социаль челтәрләр күп. Шул ук Instagram, ВКонтакте һәм башкалары. Менә тотыгыз да үзегезнең стенагызга язып куегыз. Минем менә шундый видеом чыкты, кирип карагыз дип. Һәм инде аска видеоның ссылкасы. Һәм менә шулай тарата дусларыгызга җибәрегез. Дусларыгыз үзләренең дусларына җибәрә. Һәм менә шулай итеп беренче карауларны инде җыеп була. Илгиз, бик файдалы киңәшләрең өчен рәхмәт сиңа. Алдагы тормышта да бик матур роликлар чыгарырга ясын сиңа. Уңышлар сиңа, Илгиз. Шакыруыгыз өчен үзегезгә рәхмәт. Һәм инде сезгә дә Шаян ТВ каналына да уңышлар теләп калам. Рәхмәт бик зур. Безнең тапшыруларыбыз дәвам итә. Безнең белән калыгыз.